Бинаның каркасы, стеналары, хәтта идәненә плита да түшәлгән. Һәм буларның барысы да нибары бер көн эчендә. Нефтемаш җәмгыяте эшчеләре ФАПны 10 көн эчендә сафка бастырырга ниятли. Безнең мондай биналар төзү тәҗрибәсе бик зур инде. Төзегән бар, бу бик тиз төзелә. Башта каркасын җыябыз инде. Аннары стеналарын беркетәбез, шовларын үтепләйтәбез. Җылы була инде ул, электрический җылыткычлар куела. Кыш көне дә бик җылы була. Кызгылт сары бина янынан үтеп йөрүчеләр сокланып та, шатланып та карый. Элеккеге фельдшер акушерлык пункты иске, узган гасырның 60 елларында ук төзелгән. Авария хәлендәге бинада кышын бик салкын иде дип хәзер бәхеткә авыл халкына искә алырга гына кала. Авыл яшәреп киткән кебек булды. Матур гына уртасына, авыл уртасында нинди матур бина үсеп чыга. Әбиләр, бабайлар бар бит инде авылларда. Алар менә аптыраганда киләләр инде, укол ясатырга, менә дарулар сорарга. Рәхмәт ясын безнең Филүсәбезгә. Сораган әйберне кайтып биреп тора, ярдәм итеп тора инде бөтен авылга. Бала-чагалар үсеп килә. Бик яхшы әйбер булды әле бу авылга. Бүгенге көндә Зирекле авылында 140 хуҗалыкта 300 кеше яши, нигездә өлкәннәр. Шуңа да медицина ярдәм сорап еш мөрәҗәгать итәләр. Авыл халкы яңа ФАП күрше авылларда җирләрдә төзелгәч, инде мөрәҗәгать иттеләр. Без инде район җитәкчелегенә чыктык. Алар безнең тәкъдимебезне хупладылар. Моның өчен район җитәкчесе Равил Афраимовскә бик зур рәхмәт. Зирекледә ФАП агымдагы елда районда әле беренчесе. Шундый кызгылт сары бина тиздән Төрнәс авылында да сафка басачак.